Esenmisiz, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Йоршолдан чираттагы гуманитар ярдәм җибәрделәр. Республика шифлыкка алган шәһәргә нәрсәләр әзерләделәр. Окулистан алып урологка кадәр хәвәскәр спортчылар диспансеризация узды. Автомобильга зыян килер дип куркабыз. Тукай районы халкы безнең редакцияга шундый проблема белән мөрәҗәгать итте. Машина йөртүчеләр әйтүенчә, Эльбухтина Калмия күпернең юл өслеге өчен каршылык полосасына әверелгән. Тирән чокырларны урап узу мөмкин түгел диярлек. Асфальт күз алдында кыйыла ди халык. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Эльбухтина Калмия күпере шундый чокырлар белән тулган дип дәгъва белдерә автомобиль сөючеләр. Проблема берничә атна элек кар эреп беткәч барлыкка килгән. Бу чокырларны инде берничә тапкыр ямадылар, әмма айлар узгач проблема яңадан барлыкка килә. Көндез алар әле күренә, әмма төнлә күрмәскә дә мөмкин ди машина йөртүчеләр. Уже 10 лет одна и та же работа. Ямочный ремонт на 3 месяца у них он получается. Через 3 месяца больше груза, здесь все разбивает, в порошок все превращается. Поэтому надо демонтировать старый асфальт и сделать новую дорогу. Ночью вообще тут небезопасно ехать. Можно без колес остаться. А так, да, даже весну надо ремонтировать. Но это больше после того, когда вот М7 закрыли дорогу, большие грузы вот здесь ходили. Чокырлар тирән, шуңа күрә автомобиль кыйммәтле ремонтлауга эләгергә мөмкин дип зарлана машина йөртүчеләр. Бу күпер аша гадәттә Эльбухтина, Игенче, Калмия халкы, шулай ук бакчачылар да уза. Вот осенью сделали лакочный ремонт, пришла весна, все растаяло, как подснежники, все опять повылетало. Лучше сделать хорошую подушку снизу, как положено, бетонную, все, и застелить нормальный асфальт, сантиметров 7 хватит за глазами. Здесь всегда была хорошая дорога. А теперь уже, видите, сам видите. Раньше уже отличная дорога была. Лет 5 назад. Что вот там делается, там вообще как будто после бомбежки. Надо капитальный ремонт. Как-то влияет на машину? Конечно, ходовка разбивается, колеса пробиваются. Очень сильно влияет. Бу участокта ремонт эшләре 17 мартта ук башланган. Ул вакытта берничә чокыр ямалды, ләкин яңалары барлыкка килде дип аңлата юлчылар. Ямочный ремонт заключается в локальном фрезеровании разрушенных участков асфальтобетонного покрытия, то есть ям, и укладки нового покрытия толщиной 5 сантиметров. Другими словами, делаются заплатки из асфальта. Хәзерге вакытта бу участоктагы барлык чокырлар бетерелде. Капиталь ремонт 2025 елга планлаштырылган иде, әмма бюджет чикләнелгән, эшләр киләсе елга күчерелде дип өстәде юлчылар. Лилия Гатина, Яна Вальдио, Тимур Сафронов, яңалыклар. Лисичанска юл алды. Йоршолдан чираттагы гуманитар ярдәм җибәрделәр. Озату гадәттәгечә яр буе парка мәйданыннан узды. Бу юлы йөк составына ремонт эшләрен башкару өчен төзелеш материаллары да кирелгән. Республика шифлыкка алган шәһәргә тагын нәрсәләр җибәрелде? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Шолы Лисичанскиның тыныч халкына ярдәм кулын беренче тапкыр гына сузмый. Менә бу юлы да волонтерлар һәм битараф булмаган шәһәр кешеләре гуманитар ярдәм җыйдылар. Ул балалар йортлары һәм госпитальләр өчен билгеләнгән. Объединение «Молодо душой Челны». Наша команда состоит из активных женщин-пенсионеров. Мы изготавливаем непосредственно для госпиталей подушки, косточки, подушки подкладные. Вот сегодня привезли очередную партию. А еще у нас есть активный дом 2521 под руководством Анфисы. Вот сегодня мы также привезли и гуманитарку, всякие сладости, вкусняшки. Ежегодно детский сад Smart People проводит акцию «Гуманитарный груз» для детских домов города Лисичанска. И на этот раз они собрали 15 коробок детских вещей, игрушки, книжки, которые мы отправляем в город Лисичанск. Бу материалларны һәм башка күп нәрсәләрне Шолы предприятиеләре җитәкчеләре һәм шәһәр җитәкчелеге тәкъдим иткән. Город Лисичанск опять прилетело. Многоэтажный жилой дом. Имеется разрушение, имеются человеческие жертвы. Безусловно, наша помощь, а здесь строительные материалы, как раз начало ремонтного сезона просто нужны и необходимы.
2022 yıl ahırından Lisichanskida Rüstem Gatin ham onun komandası işli. Bu vaqt içinde olar tınışqollıq üçün 4 milyondan ortaq porsiya qoynar rızıq әзірләгәннәр. Шул вакыт içinde şoldan 40 kuxnisi işi üçün 407 tonna гуманитар yük җибәрелгән. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Акулистан алып урологка кадәр хәвәскәр спортчылар диспансеризация уздам. 4-нче шәһәр поликлиникасында футболчыларга чиратсыз тикшерү узу мөмкинлеге бирелде. Алар белән бергә табибларга безнең тикшерү төркеме дә килде. Рөстәм Абдуллинга 31 яшь, аның сүзләренчә футбол белән кечкенәдән мавыга. Барысы да ишегалды футболыннан башлана һәм ул хәвәскәрләр футболына күчә. Аның белән ул 8 елга якын шөгыльләнә. Вакытында диспансерлаштыру узарга кирәк ди ул. Когда занимаешься спортом, пусть и любительским, все равно здоровье нужно беречь, знать о состоянии своего здоровья. И поэтому это и обязательно наша организация в целом. И просто каждый сам понимает то, что нужно беречь, заботиться, знать о своих каких-то, может быть, там, болячках и так далее, вовремя все вылечить. Спасибо и Дмитрию, и поликлинике 4 за то, что хорошо все организовали. Теләсә койса, хәтта хәвәскәр спортта да үз сәламәтлеген белән шаярга ярамый ди хәвәскәр футбол үзәге җитәкчесе Дмитрий Мазурин. Уеннар һәм күнегүләр организмга зур йөкләнеш бирә. График, так скажем, режим любителя, он довольно-таки обширный. И здесь надо учитывать, что они не только едины какими-то спортивными мероприятиями, но у них есть еще обычная жизнь, работа и так далее. То есть нагрузки на спортсмена ложатся высокие, поэтому следить о своем здоровье нужно постоянно. Тикшерү үз эченә табиб каравын, анкеталауны, буй, тән авырлыгын үлчәүне ала. Бу мәгълүмат кан басымы, холестерин һәм глюкоза дәрәҗәсе белән бергә йөрәк кан тамырлары авырулары куркынычының никадәр зур булуын бәяләргә мөмкинлек бирә. Моннан тыш, тикшерүләр исемлеге флюорография һәм ЭКГ белән тулыландырыла. Шулай ук медицина тикшерүеннән тыш ир-атлар репродуктив диспансеризация уза. Ул 49 яшькә кадәр үткәрелә. По результатам обследования и лабораторных анализов. Ну и, естественно, если выявляются какие-то заболевания или подозрения на заболевание, мы рекомендуем ему дальнейшее обследование. Есть в рамках диспансеризации второй этап. Если же не входит в это в рамках диспансеризации, ему рекомендуется уже в плановом порядке дальше обследоваться уже по ОМС, в поликлинике, по месту жительства. Табиблар әйтүенчә, вакытында диспансерлаштыру нәтиҗәсендә онкоауруларны иртә стадияда ачыкларга мөмкин. Моннан тыш 4-нче шәһәр поликлиникасында онкомаркерларга анализлар тапшырырга мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Жиңел уңайлы төрле төсләрдә үкчәле һәм үкчәсез иң мөһиме кулай бәяләрдән Беларусь ая киеме янәдән яршалыда табигый материаллардан һәм яхшы бәядән сыйфатлы ая киемне Муса Җәлил урамы 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бирдә Беларусь ая киеменең язгы һәм җәйге коллекциясе ир-ат һәм хатын-кыз модельләренең киң ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Модель хорошо подойдет тем, у кого имеются выпирающие косточки. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке липучки нашим посетительницам с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелә. Тәҗрибәле консультантлар һәркем өчен уңайлы һәм кулай бәяләрдән ая киеме сайларга ярдәм итәчәк. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстиле дә тәкъдим ителгән. Я всегда покупала белорусскую обувь. То есть удобная и очень прочная, потому что натуральная кожа. Удобно кому, какие ноги у кого. Уңайлы ая киемне һәм төрек текстилен Яршалыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәк рәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Шпроты в масле 113,90.